Татарстанда ковидтан соклану чаралары күчәйтелде. Бу атнада эш бирүчеләр прививка ясатмаган хезмәткәрләрне эштән читләштерде яки дистанцион режимга күчерде. Яңа чикләүләрнең үзенчәлекләре турында киләсе язмада. Көн уртасында җәмәгать транспорты салоннары яртылаш буш. Барысы да диярлек битлек киеп утыра. Автобуска керүче пассажирларны кондуктор контрольдә тота. Бар кеше битлектән булырга тиеш. 90-95. Пассажирларның 90-95% битлекләрдән йөри. Ә битлексез салонга керүчеләрне тикшерү була дип алдан кичәтеп куям. Инспекторлар кагыйдә бозучыларны штрафка тартырга хокуклы. Җәмәгать транспорты системасы әлегә шундый режимда эшли, әмма тиздән кагыйдәләр тагын да катлыйларына. 2 атнадан соң 18 яшьтән өлкәнрәкләр җәмәгать транспортыннан бары тик QR-код яки ковидтан прививка ясау тыелу турында белешмә булганда гына файдалана ала. 2 атнадан соң белешмәләрнең электрон үрнәге формалаша. Җәмәгать транспорты ничек эшләр? QR-кодларны кем тикшерер? Әлегә пассажирлар ташкынын киметү белән нишләргә икәнлеге билгеләнмәгән. Пассажирлар йөртүчеләр кагыйдәләр төгәл язылган документны көтә. Җәмәгать транспортында кодлар кертү өчен тагы 2 атна вакыт калды. Пассажирлар йөртүчеләр түгәрәк өстәл янында барлык кагыйдәләр буенча фикер алышырга мөмкин булыр дип өметләнә. Шундый катгый система республика югары уку йортларында да кертелә. Студентлар дәресләргә бары тик QR-код белән генә эләгә ала. Шикләүләр 60 яшьтән өлкәнрәк затларга да кагыла. Прививка турында код яки прививкадан тыю турында белешмә булмаса, аларны җәмәгать транспортына кертмиләр. Бу ковидтан үлем очракларының артуына бәйле. Бирәк тә өлкән яшьтәгеләр арасында. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.